Сәлам, сәлам дусларыбыз инде. Мин Ильяс Нурыев инде. Сез ин атнаны программабыз инде ул белән яратам авылымны инде янына чыгарыбызны һәм телефон версиясе карыйсыз инде. Бу арада тапшырабыз инде һәм нинди авылларны нәрсә берләшәгәнне анда КАМАЗ тавышлары инде хәзер аннан соң калганы барысын да аңлатып сөйләмен инде. Һәм матур җырлар, матур клиплар инде һәм сыйфатлы иттереп тә һәм күрсәтеп башта һәм һәм ахырда һәм кына шулай итеп төшереп алырбыз инде. Һәм мин дип әйтеп калам инде, чөнки безнең беренче сезонны иттереп куябыз. Нигә бер авылны зур авыл булса инде һәм шул сезоннан соң инде икенче части куя алабыз бит инде. Беренче часть, икенче часть дип тә әйтеп тә сөйләп нитербез инде. Сез дә әзер булсагыз, мин белән киттек. Барым кайтыр микән? кабат язлары. Бүген без Арча районы Яңа Кенәр авылы дип тә әйтеп китәм. Чөнки без Кенәр авылында. Димәк, нинди бай тормышлар нәрсәме, һәм нинди сәяхәтләр инде, һәм мин ютубка чыгара алам инде. Сез дә әзер булсагыз, минем белән сәяхәткә дәвам итәбез бит инде, дусларыбыз. Кенәр инде бик матур дип әйттеләр инде, үзем дә бик күрмәгәч инде мин белмим, әйтә алмыйм. Съемкабызга инде ярты сәгать я бер сәгатьлек иттереп инде ярты авылны да төшерермен дип тә әйтеп тә китермен инде, дусларыбыз. Һәм башняга карап беренче сәяхәт итеп, сәгать мин 12 хәне төшереп бетерә алсам, калганын мин үз юлым белән кайтып китермен Апас якларына. Шул якта минем яраткан авылым бит инде. Менә монда иң беренче күреп китәбез. Кенәр авылының инде бик матур мәктәбебезне. Укырга менә барасы да килсә, менә монда иң күреп китәбез инде площадкалары бик матур. Шулай итеп тә ну төшереп китермен инде. Һәм аннан соң иң яраткан блогерларыбыз берсе инде ул инде Тамада алып баручы бит инде. Һәм тегесен монысын һәм элек һәм иң элек музыка биеклек тапшыруны алып барды. Бик матур һәм чибәр һәм күркәм бик матур нигә нәрсә дә җегетебезнең блогерыбызны да күреп тә китәрбез бит инде, дусларыбыз. Һәм тапсак, Алла бирса, ничек тә булса әңгәмә дә ясап та куербыз дип тә ышанып калам инде һәм әйтеп тә калам инде, дусларыбыз. Һава чиста, саф һава, авылча, үзебезнең авылдан бер яктан торырлык. Пока что Кенәр авылы бик зур. Минемчә, уемча, дигән ярты Кенәрне генә төшереп кенә алырмын инде, Алла бирсә. Һәм аннан соң яртысын төшергәннән соң инде сентябрьдәгеме шул тирәме матур кенә булса, Алла бирсә, Алла бирсә инде икенче частен шул вакытта төшерергә булыр инде, Алла бирсә. Менә иң яраткан, менә мин иң хуш исле менә шундый яраткан авылларның берсе инде менә монда, дусларыбыз. Ә, нинди блогер җегетне дип әйтсәгез инде, ул була инде Рамил Шәрәфиев инде. Бик беләсегез килсә инде, но белсәгез инде сез аңа лайк куеп инде, подписаться итеп куйсагыз да була бит инде, дусларыбыз инде. Без эзләп табасак аны, тырышсак һәм эләктереп алсак, беренче капкынгамы? Беренче табып алырбыз инде. Һәм дальше карап китербез, дусларыбыз, яме? Эзләп тора пока. Давай дальше менә утам бер. Советская улица дип әйтте ди берәү. Ах, без син аны ничек танырсың дип уйласагыз инде, без аны беренче Танырбыз инде. О. Августның ахыры пока бу шушы арада. Танып кысыламы шунда, уф, бля. Бер тикшереп тә чыксак, сәмсез. Кайтып җиттем ой, юк, Лишь минем әз генә онытмамын дип нитәм, ышанып калам. Мине нәрсә дә телефон вышкасын онытмамын дип нитәм. Шул яктан кайтып китәргә булыр. Менә беренче тапкыр минем төшерү процессы. Субхана, бик зур авыл икән бу. Көннәрендә бик саф һава. Мин аны бер әз булса да теге пакет алып, зур һаваны алып, үзем рәхәтләнеп исәп ятыр идем я шуны. Һай. Балалар җылыйламы? Монда иң беренче инде балалар бакчасы күреп алабыз монда. Бик матур икән. Машина утыртса алабызса, я Симек башына төшеп калсак, анасы Симек башына янына кайтып булар иде. Беренче монда безнең Марат дигән исемле кибетләр дә бар икән. Кечкенә мондый кибетләр дә бар икән. Булмый калмас, бары булып торсын. Сатыла да уңышлы булсын дип тә әйтеп калам. Даже көннәрдә дә нинди матур халкы булса да, менә даже балалар бакчасына ханыкта эшли ала бит инде. Молодцы. Yanında безнең тагын кибетебез дә бар икән. Әллә ши, молодцы. Уңышлы булсын дип тә әйтә алам. Тырышып. Камам да, даже мунчага да мөгез тә беркетеп куйганнар, карасың моны. Беренче тапкыр күрәм. Мөгезне бастырып куйганнар. Әллә теге боланыкы булганмы, әллә пошиныкы булганмы? Хәзер менә шушыны тагын туктап алырбыз да име. Якка барып килеп, бу якларына әйләнеп, якка, аткы якка барып булырмы, юкмы? Анысын үзем карармын инде. Вакыт булса, вакыт җиткезсәк, тырышсак була алабызда. Әгәр мине янына киләсегез килсә, әгәр минем белән фотога төшерәсегез киләме, нәрсәме, сәлам дип тә, Минем аны күрешепме, я кочакланышыпмы киләсегез килсә инде, Апас авылының инде совхоз урамы да 7 йортта килә аласыз инде. Алла бирсә, тырышсагыз да һәм килерсез. Минем анда күреп, о, безнең иң яраткан нигә ведущийбыз дип әйтәсегез килсә инде, минем янына килә аласыз инде, дусларыбыз. Монда бу якка китеп, шу якка һәм булды да, хәзер якка дальше китәбез, яме. Күргәнегезчә, менә безнең Кенәр авылында да бик элекке коеларыбызның берсе. Һәм тагын дальше карап китербез, яме, дусларыбыз. Менә монда, дусларыбыз, нинди зур мәчетне күреп алдык әле. Менә шушы мәчеткә кереп инде, а монда ниләр дә бар икән? Майданчыклар да бар икән, балалар уйный торган име. Әле генә күреп алдым. Менә шушы мәчеткә кереп, азан әйтеп, шуннан соң азан әйткәннән соң инде намазга утырып, намазда укып, догалар укып та чыксагыз да була инде. Нинди шәп. Иң әйбәт, иң матур шушы яклардан берсе ул була инде Кенәр авылы бит инде, дусларыбыз. Кемнәр керә, кемнәр тели. Менә шушы мәчеткә дә кереп, нинди матур име. Ох ты. Шушы мәчеткә керә аласыз инде, дусларыбыз. Давай дальше тагын карап китербез, яме. Дальше бер тагын урамнарга керәбез. Ленинскаяга. Эзләми арып та киттем. Хәзер монда үземне дә сөйләп китәм. Мин үзем сәхши әзерәк җырчырак та дип тә әйтә алам. Чөнки үзем дә җыр яздырдым, Йолдызым дигән җырны. Аны тыңлагансыздырмы, юктырмы? Без ан, нигә, мәсәлә, Татарстан тавышының хит парадында да куеп җибәреп алырбыз да әле, Алла бирсә. Шайтырып, әлбәттә. Хәзер монда безне шәхси блогерыбызны тапсак, Алла бирсә. Аннан соң Tabii җыга яздым. Тапса, Алла бирсә, аннан соң ахырдан тәмамлап та бетербез, яме? Бүген инде мин әйтеп киттем инде, беренче часть, икенче часть дип әйтеп киттем инде. Татарчасы әйткәндә инде беренче бүлек һәм икенче бүлек дип әйтәм инде, дусларыбыз. Икенче бүлектә инде мин төшереп китәм инде. Шул Арча районы Яңа Кенәр авылында инде. Һәм аннан соң инде кайсы якка барасың диярсез инде. Туп-туры топ китәбез дальше. Матур иттереп, бергәләшеп, төшереп, шайтырып алдарбыз, дусларыбыз. Минем камералар ниләр бөтен нәрсә эшли, Аллага шөкер. Әз булса дәрәҗәмне арттырып, беренче тырышып, шайтып эшләребезнең Алла булса. Быел нәрсә әйтеп китәм инде, бәрәңге еллары була Алла булса. Сентябрь башларына алына Алла булса. Шушы вакытларда съемкаларга төшереп, нитеп, шайтырып, өстән аска, астан өскә шулай итеп китербез инде Алла булса, Алла булса. Шулай шундый хәлләр. Бик матур. Үзем әле бик ошап киттем менә шушы Кенәр авылларында инде. Я горжусь дип әйтерлек тә бар. Алла бирсә, тырышып, тырмашып, исән сау булып, кайтырып төшерергә насыйп булсын. Анасын шулай эзләп, эзләп кенә төшергәләмен инде авылына ниләрне. Мәсәлән, авылына урамнары инде, короче, шуларны төшереп алырмын инде. Һәм анасы мин әйтеп китәм инде. Блогерыбызны да күрә алмадык тезенә беренче сасыйны, икенче беренче бүлегендә күрә алмадык һәм икенче бүлегендә инде күреп булган насыйп булсын дип тә теләп калам инде. Бүген бик болытлап тора, күреп күргәнегезчә инде, яңгыр явамы, ташамы. Исән сау йөреп кайтыйк, Аллага тапшырып. Давай, алдан дәвам итәбез, яме, дусларыбыз. Шундый хәлләр, дусларыбыз. Арып та беттем. Блогерны да табып булмады инде. Алай зәңгәр төс белән сары төстәге өйләрне хәтердә. Уф. Болар нәрсә икән бу? Иң ахырдан дип әйттеләр. Әллә шушы мәллә? Шушы дип хәтерләйме? Но мин бу сары капканы вообще күрмәдем. Әлегә шушында. Брат, вообще син килмәсен. Кая йөрисең? Менә дуслар, күрәсезме? Әнә монда видеокамера, наблюдение. Шушыдыр инде. Шул ди хәтердә инде мин. Менә шушы Шәрәфиевлар гаиләселәрендә менә шушында килеп, я блогер иттереп, карамастан инде, шушында рәхәтләнеп төшереп китә аласыз инде, яме. Яратам авылымны инде караган онытмасыз инде, менә. Шушы дип хәтердә минем. Бик матур гаиләләрендә шул дип хәтердә. А, бу лампочка икән, мин куркып та киттем. Анда видеонаблюдение бар дип тә куркып киттем. Шул дип хәтердә. Вот шул. Шул дип хәтердә. Әйдә Алла тапшырып кайтыйк. Арыдым да. Булса юл да кирәк. Шушына барып кайтасы, яме, дусларыбыз. Давайте, мин киттем. Яз киләтсәгез инде. Әйдә, шушыннан башлап китәбез инде, дусларыбыз инде. Авыллар инде бик матур. Һәм мин әзерәк сөйләп тә китә алам инде. Авыл инде үзенчә матур, саф һава буенча инде. Кемдә нәрсә булса да, кемнән нишлиләр икән һәм аларны бөтен нәрсәне дә ачыклап та чыгарбыз инде Алла бирсә инде. Тырышып. Шулай иттереп инде Алла бирсә без башлап җибәрәбез. Яратам авылымны инде. Икенче бүлегенә керәбез. Уйладык та, хәзер без моны блогер җибәрәбез. Менә күргән, мин әйтеп китәм. Буны карап торасыз, дусларыбыз. Әзерәк. Менә күргәнегезчә. Күргәнегезчә, нинди матур. Алмагыча күбрәк үсә икән менә. Тагын мин нәрсә дип тә әйтә алам. Шушы мин яраткан программа да инде, шушылар инде. Ахырда да әйтербез инде аннарысын инде. Икенче урам. Шуннан соң теге якка барсак инде дусларыбызның анда шушы урамнар инде. Бу якка да барып киләбез инде. Бу якка уже бардык инде. Аны шунда барып кайтырбыз инде Алла булса. Ә без блогер бирсә, очрашуыбыз дәвам итә. Менә шундый хәлләр, дусларыбыз. Шулай итеп йөреп чыгабыз. Аннан соң утыртып, утырткалап, төшергәләп, яткалап, утырып. Төшереп алырбыз шулай иттереп. Миңа бу көннәр бик ошады. Икенче тапкыр, тагын өченче тапкыр киләсе бар Алла бирсә. Бик матур. Шулай иттереп күргән мин дип әйтеп китәм. Гаилә елында бик матур, үзенчәлекле, бай тор. Менә монда күреп китсәгез инде, менә бай тормыш үзләре. Собхана быел гараж салалар. Бик матур. Өйләре дә нәкъ шундый. Аллага шөкер. Ярай, исән-сау яшәсеннәр дип теләп калам. Исән-сау яшәсеннәр. Алга да дәвам итәбез. Хәзер монда теге мин үземчә яшәгән шикелле иттереп шулай дип хис иттем үз үземне. Монда главный булып каласы калды. Ничек тә. Менә сез беләсезме соң, нинди бай тормышлар хәзер алга бара. Чөнки алар эшлиләр, эшләгән соң дөнья акчалара. Дөнья акчалаган соң инде була бөтен нәрсә, бөтен кирәк яракларны алалар. Туздырып та бетерәләр. Искедән иске, яңа да яңа. Бай тормышлар бит инде хәзер. Я, монсызда мин ни әйтер идем, болай әйтә идем. Бай тормышлар инде һәр вакытта алга булып торсын, Алла бирсә, шушы әйтеп гел насыйп иткәнчә, тырышканча, шулай бага насыйп булсын. Мәчет гөрләп тора инде, Аллага шөкер. Арча районы Апаз авылына төшергән бармы дип әйткән бер ни подписчица инде. Ул Арчаныкы булырга мөмкиндер инде. Белеп тә булмый, мин белмим дә кешеләрне хәзер. Үземнең подписчикларым инде. Аларга бик зур рәхмәт дип әйтеп каласым килә. Әгәр кин тота мона бер бүләк җибәрәсе килә ди. Тегесен, монысын дип әйтсәгез инде, пожалуйста, җибәрегез. Почта аркылы булса да җибәрегез. Мин анда мин аларга мөмкин инде. Бик нәрсә дип нәрсәгә? Чөнки инде бер бүләкләр алып торсаң да, барыбер нәрсә булса була инде. Җайлап-җайлап. Мин күбесе Ну, нәрсә зур бүләкне мин алып бетерә алмыйм да инде, конечно, но булса да, бирәсегез килсә дә, мин һичшиксез алачакмын Алла бирсә. Ничек теләсәгез дә. Мин бернәрсә дә Без хәзер Рамил Шәрәфиевны күреп тә аламадык инде. Өченче частена тагын шунда киләсе бар, Алла бирсә, Алла бирсә. Ничек тә булса да тырышып, тырышып, тырмашып алырбыз инде. Сәмсез. Күргәнегезчә. Шундый хәлләр менә. Син нәрсә, нинди бай тормыш дип әйтсәгез, инде мин бай тормыш дип әйтә алмыйм. Чөнки бай ул бер кырдан керә, икенче кырдан чыга. Бик бай дип үз-үзем әйтә алмыйм. Мин үзем мине әйтә инде, что мин начальник диде. Но мин начальник түгел. Һәр вакытта да мин простой кеше. Һәр вакытта мин ярдәм булырга, кешене ярдәм итәргә. Нинди эш булса да мин һичшиксез булышырга киләм инде алабызда. Но мин бик ерак юлларга барып, кайтып йөреп кайтамын. Теге эшләргә булса да, теге шабашка булса да, андый җирләргә бик куркам. Менә күргән чакта даже җегеткә нинди матур квадроцикл да һәм алып биргәннәр. Ха! Менә ул бит ни? Курган гаиләләр менә шушылар була инде, нинди матур йортлар да. Кирпичтән ясаган нинди матур ниләр, гаражлар салганнар бит инде. Аллаһ шөкер. Тырышып шулай иттереп, шундый хәлләр. Яра ансы. Бер нәрсә булар, Алла бирсә, давай сөйләшеп бетердем инде. Хәзер тагын да чыгарабыз. Та шушы Кенәр авылының ярты өлешен дә тамамландырабыз инде. Тагын шушы айта бер эш көннән соң тагын шушы айтып төшерәбез дә. Аннан соң әйтеп тә калам инде, яме. Беренче часть, икенче часть иттереп, яме. Хәзер мин дип әйтеп тә калам инде. Күрәсезме? Нигә әйтеп калам? Менә оныттым әйтергә. Сез инде иң атнаны программабыз инде ул яратам авылымнан. Авылымнан дип Яна Кенәр авылы дип кереп карый аласыз, яме, дусларыбыз. Мин дип әйтеп китәсем килә. Мин ни дип әйтеп китәсем килә. Безнең монда безнең социаль челтәрләрдә инде карый аласыз. YouTube, Instagram инде, ВКда инде сезнең өчен форматта бара бит инде. Яраткан җырларыгызны, яраткан тапшыруыгызны, яраткан шушындый авылларны берсе инде. Сез аны карый аласыз инде. Яна авылмы, һәм танышып та үтәтәме? Шундый нәрсәне карый аласыз инде. Һәм яшь чикләү инде 16 плюстан башлана бит инде. Һәм без кайтырга чыгабыз, Алла бирсә. Киттек дальше. Сөйгән чаклар араларда ятлар, ник соң шулай сулды назларың? Шашып сөйгән ярым.